Әкиятта хакыйкать. Мәсәл тыңлайбыз. Шәриф бик кол, укырсызкан һәм көзән. Ашарына беткәс көзән, карак көзән, укырсызканга килә. Укырсызкан түгел, состан, көзән буны яхшы белә. Мин тик көзән, дөнья гидәм, күп урында эшләп киттем. Терпегәлә, бүрегәлә, мин бик тогры хезмәт иттем. Юлбарыста урын басар, арысланга совхоз булдым. Фил миңа, нигә китәһең дип елап калды. Әле һезгә килүемнең сәбәбе шул, дәрәҗәм бар, тәҗрибәм дә минем бик мул. Һезне лә бик хөрмәтләйләр тирә-якта, янлектәрнең исе китә, һезне мактап. Һезгә эшкә инмәксемен. Үрмәксенең биләп торган урына күнмәксемен. Тәртип булыр кладовойда, күрерһегез миннән файда. Укырсызкан телгә килә. Сәркәтипкә буйрык бирә. Күрүен күрмәйм дә көзән йөзен. Арыслан да, фил дә бик мактага сүзен, көзәнгә төштә генә тура килде. Күрергә арыслан, бүре, төлке, филде. Инде үрмәксе менән аранызан. Көләп, мөдире булган шул минутта ук көзән. Кыш буена көзән хыйсендә йөдә. Яз җиткәч, касып китә. Укырсызкан келәтенә инһә, күрә, бушап калган буралардан тик ел өрә. Тыңлаучы дус, бындай хәлдәр булып тора. Ышанмаһаң, асык авызлардан сора. Әкиятта хакыйкать.